Тугрылык. Кеше язмышында зур роль уйный торган сыйфатларның берсе ул тугрылык. Ул әлбәттә ир һәм хатын арасындагы мөнәсәбәтләргә дә кагыла. Ул әти-әнигә карата, туган җиргә карата һәм әлбәттә үз һөнәреңә, үз эшеңә карата булган тугрылык та синең язмышыңны хәл итүдә әзме-күпме роль уйный. Әнә шундый кунакларыбызның берсе Габдулла Кариев исемендәге Казан татар яшь тамашачы театрының тугры актрисаларының берсе Халидә Сөнгатуллина бүген бездә кунакта. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, исәнмесез, Халидә ханым? Исәнмесез. Сезне үзебездә күрүебезгә бик шатбыз. Менә тапшыруыбызны да шушы тугрылык, һөнәргә мәхәббәт дигән сүзләрдән башладык бит инде. Чыннан да Габдулла Кариев театры ул бит инде 30 елдан артык әле якынча яшь театрларның берсе. Ләкин сез аларның шушы театрның беренче көннәреннән алып шушы театрга тугрылыклы хезмәт итәбез. Нәрсә белән бәйле бу? Беренчедән мин инде ничек менә шушы сәнгатькә килеп кердем, име? Шушы театрга килеп кердем. Менә шунысы кызыграк. Ни өчен дигәндә, сәнгатькә менә шушы театрга килеп кергәнче мин әле Башкортстанда, Нефтекамский шәһәрендә халык театрында уйнадым. Менә шул халык театрында уйнап йөргәндә мин Уфага бардым. Уфада инде миңа әйтәләр, сиңа сеңлем укырга кирәк дип әйтәләр Башкортстанда апайсы килгән, башкорт актрисасы. Менә бәлкем ул да этәргеч булгандыр. Мин читтән торып укырга дип килдем менә Казанга. Казанга килдем. Беренче экзаменымны бирдем 5-легә. Икенче экзаменыма йоклап калдым. Сагылыгыз. Ул ничек килеп чыкты? Ул йоклап калуымның менә шушы Казанда калуым бер сәбәп булгандыр. Язмыш инде, язмыш. Күрмеш диләр бит инде. Ни өчен йоклап калдым? Анда менә бу центрда агач йортлар бар бит инде. Менә шунда мин кичкә табарак кына бер апага кердем квартирага. Кичкә таба булгач инде мин чыгып китә алмыйм, шуңа әйтәм. Бер заман карыйм, икенче көнне экзамен. Бер заман карыйм, менә шушындай зур крысалар чабып йөри башлады. Менә күселәр, әйе. Будильнигымны, сумкамны күтәрдем дә, мин бигрәк тә куркам алардан. Менә шулай итеп утырам. Алар чаба, мин йокламаска тиешмен инде, белгәннәремне укыйм инде, шулай итеп инде. Уянып киттем. Уянып китсәм, будильнигым идәндә ята, сәгать 7, мен әйтәм, торырга кирәк. Мин әле баш эшләмәй бит әле, что мин чыкканмын дип. Тиз генә киендем дә киттем институтка. Барып кергән идем. Кеше күренми, әйтәм, кара, беренче килгәнмен, иртә килгәнмен. Аннан Илгизәр абый килеп чыкты, приемный комиссия. Нишләп йөрисең ди? Мин әйтә инде. Әйтәм, мин ни, экзамен бирергә кил. Нәрсә сөйлисең инде ди? Анда бит инде биреп бетереп баралар ди. Кәрдем аудиторияда. Урыннар юк, өстәл юк. Каяндыр китерделәр, өстәл куйдылар, урынды китерделәр. Уже кешеләр сдавать итә башладылар. Мин бирә алмадым, кирә алмадым. Эй, гәрләндем, Зәмирә, гәрләндем. Нефтекамскийдан тагын бер Илдар исемле бер егет бар иде. Ул инде театральный училищеда укыган кайчандыр. Читтән торып укырга килгән бит инде. Бу мине алып китте театральный училищега. Театральный училищега карадылар. Буем кичкенә генә, инде яшем барса да, алабыз диделәр. Менә анда керәсе килми, филармонияга киттем. Күршедә генә бит. Минем Айсылу апа Игламова, безнең авылныкы, аның янына кердем инде. Шуннан соң мине тыңлап карадылар, инде сөйләдек, ничек йоклап калдым, нәрсә сөйләгәнмен инде беренче экзаменда. Филармонияның директоры ул вакытта. Ярар ди, ул ошады. Ул анда миңа әйтә инде, син җырлый беләсең, мин хәтерлим. Яулыкларың әллә синең. Менә шул җырны хәтерлим. Җырлаганымны, шуны җырладым. Сеңлем ди, әйдә син ди бер-ике тагын анда шигырьләр әзерлә дә концертлар алып барырсың диде инде. Мин инде бәстән сөенгәнемне сөенә кайтып киттем Нефтекамскийга. Әйтәм, увольняться итәм дә кит. Юк, отработка. Отработка диләр, мин Искожда шунда вязальщица булып эшлим. Менә шуннан соң бара алмадым. Әйтәм, документларым бар инде, документлар алырга тагын килдем Казанга. Инскультурага йөрим шулай итеп. И Марсель абый әйтә миңа, син нишләп йөрисең? Давай очныйга экзаменыңны бир дә инде, 2нче елга күчерсең ди инде читтән торып. Беләсезме? Мине
шул вакытта нәрсә этәрде. Кирдем дә мин экзамен бирдем очное отделениегә. Анынчы мине Фәрит абый белән таныштырганнар иде менә шушы театрны төзүче. Шуннан соң Фәрит абый. Кадиев театрын төзүче. Әйе. Студия иде ул. Кадиев театры. Ул мине күрсәткән иде инде. Театр менә шушында театр була Островскийда инде анда алып барып күрсәтте. Мич бар анда инде митем шунда театр була микән дип уйлаган идем ул вакытта. Шуннан соң Фәрит абый әйтәм, мин очное отделениегә укырга керәм. Мин экзамен биреп кіріп киткәндә шалтыраттым, чыгуыма Фәрит абый тора коридорда. Менә шулай итеп җыри, үпкәләгән. Миңа бер кагаз кисәген бирде дә китеп барды. Ул аның телефон номеры иде. Укырга кердем. Стипендия аз бит инде. Фәрит абыйга шалтыратам. Фәрит абый әйтәм, шулай эш кирәк иде. Бүген үк кил, трудовойларың белән диде. Менә шулай иттереп, мин 11 сентябрь көнне шушы театрда эшли башладым. 89 ел буймы? 89 ел сентябрьнең 11 иде. Шулай иттереп Фәрит абый белән без ул башта миңа әйтә, менә Сәхип Җамал килде дип әйтте инде, име? Мин әле карыйм әйтәм, кемгә әйтә икән бу? Анда кеше юк бит инде. Мин гафу итегез, мин завод, фабрикаларда эшләгән кеше буларак, мин ул вакытта кем икәнен Сәхип Җамал Гаусканы кем икәнен белмисең. Белмидем. Гафу итегез, белмим. Мин 8нче класстан киткән кеше, заводта, фабрикада эшләгән. Шуннан соң менә шундый рольләрдә уйнарга туры килде. Менә ничектер студия вакытында ничектер мәктәпләргә бара идек бит инде. Мәктәпләрдә уйный идек. Менә шул этәргеч булды, менә шул аның менә шул. Әгәр дә ул миңа ниндидер кагаз биреп калдырмаса, телефон номеры, аңа шалтырата алмаганда булыр идем. Менә хәзерге көнгә тикле менә шушы театрда иҗат итәм. Шушы 31 ел сезнең хезмәт кенәгәгездә бит бер үк эш урыны тора. 31 ел, субханалла. Менә шушы еллар эчендә театрга әлбәттә күп төрле сынаулар да үтәргә туры килде. Ул бинасызлык булсынмы инде, ул режиссерлар алышында булсынмы. Миңа калса әле соңгы елларда гына Габдулла Кариев исемендәге театр ниһаять тыныч кына үз почмагын үз оясында матур гына эшли башлады. Шулай бит. Менә шул вакытларда мин бит әле аның Казанның менә бу теге җитен фабрикасы бинасында хәтерлим. Ул вакытларда җимерек заллар китәсе килгән чаклар булдымы? Китәсе чакларым булды. Мин инде теге без бит инде башлаганда без әле подвалда да булдык, теге авиастроительныйда, Караваева якларында. Аннан соң инде Островскийда анда эшли башлаганда анда условия юк, кичкенә генә бер бүлмә, анда тәрәзәсе дә юк. Торырга урын да юк бит инде, общежитиеда торабыз инде, ул тулай торакта мине кертми башладылар, мин соң кайтам бит инде. Очный формада укыйм бит инде, расписаниене ничектер җайлаштыралар Нури абый белән Фәрит абый. Шуннан соң миңа бүтән тулай торактан бирделәр инде, рабочий общежитие дип әйтәбез бит инде. Мин бик бәхетле актриса булдым бит, Мин 89да килдем, 92нче елда миңа 1992нче елда миңа квартира бирделәр. Минең инде ул вакытларда ни өчен китәсем килде? Чөнки мин общежитиеда яшәгәндә, иптәш кызым әйтә, мин монда постоянный пропискада. Син бүген үк чыгып китә аласың. Менә шул мине күңелемә бик авыр тәэсир итте. Мин инде Фәрит абый әйтәм, мин, наверное, очный формага күчермен, Нефтекамскийны бик яратам бит инде мин. Мин сине диде, ничек кияүгә бирмәенчә, үзеңнән тормышыңны җайламыйнча, шул җайлаганга тикле синең әтиең бил диде. Укытырмын да диде, менә укытып та чыгарды. Квартирадым да булды, бөтенесе дә булды, Аллага шөкер. Гаиләм дә бар, кызым да бар. Мин үземне бик бәхетле актриса дип саныйм, чөнки минем тормышымда хәзерге тормышым белән алдагы тормышны караганда да минем балачак тормышымны хәзер белән җир арасы. Хәзергесе күпкә бәхетлерәк дисез. Күпкә бәхетлерәк Зәмирә. Нишләп менә балачак дигән темага кагылгач дәвам итик әле. Сез бит минем якташым, сез Башкортстанның Илеш районыннан, Мәтәй авылыннан бит. Миндә барбер горурлык хисләре бар, шундый үзенең бу якташым белән шулай сөйләшеп утыру бар күңелле. Һәм балачак ни өчен бәхетсез булдың әллә балачак?
Мин тулы гаиләдә үстем. Тулы гаиләдә үстем. 8 бала үстек без. 4 кыз, 4 малай. Безнең әткәйнең аягы югы. 11 яшьтән аның аягын кискәннәр. 2 аягы. Юк, бер аягын. Бер аягы. Әнкәй мине тапкач, тоже операция ясатты күкрәгенә. Җитмәүчәнлек. Шулай ишле гаиләдә әлбәттә. Әлбәттә безнең әткәй эшлидер. Ул йортлар саладыр, менә үзенең шул аягы булмаса да биленә бәйләп менә шулай итеп нитәдер. Тырышалар. Менә мин хәтерлим, 1нче класска барганда минем әле теге жүнне киемем юк. Минем 1нче укытучым Мәйвәдер апа Камалова. Ул теге безнең ишле гаилә булгач безгә күпмедер акча бирәләр иде. Шул акча җитмидер аяк кием алырга. Ул үзенең акчасын кушып, менә шулай иттереп алганны хәтерлим. Аннан соң ул мине үзенә алып кайта иде. Укыта иде. Укытырга ул мине өйрәтте. Мәктәптә бик әйбәт үтеп укымасам да мин укытадыр. Ул бәлкем теге без семьябыз зур булганга, теге үзләренең балалары булмаганга, бәлкем мине шулай карагандыр инде. Мин шуңа әйтәм, 8нче классны ничек бетерермен микән? Тизрәк бетереп китәргә. Мин инде 6нчы, 7нче класста минем бөтен абыйларым, апаларым китеп бетте. Бер үзем калдым мин авылда. Әткәйләр, әнкәйләр урманга күчтеләр умарта карарга. Сез төпшек бала. Мин төпшек кыз. Әйе. Менә шунда алар киттеләр, бөтен сыерны, малы, бөтенесе миңа калды. Менә ул вакытта бит әле газы да бит әле аның баллон белән иде. Аны әле кыш көннәрендә әле нитә алмыйдыр бит әле. Туңадыр. Туңа иде. Менә шулай иттереп без инде маллар белән ничек укырга бару, ничек дәрес хәзерләү, мин аны хәзер хәтерләмим. Иртән торасың, безнең күрше Вәсилә апасы бар. Ул инде торырга кирәк бит. Теге бала бит әле, ул барыбер бала бит әле. Менә шул кыңгырау такты да инде, име шул кыңгырауны бәйләде дә үзенең ишек алдына таба. Шул торадыр иде, кыңгырдатадыр иде. Мин теге шул кыңгырауга торып сыерлар сау. Сез 6нчы сыйныфта укыган вакыттамы? Бу 7нче, 8нче класста. Димәк, сез өйдә бер үзегез кунадырыгыз, бер үзегез яшәдегез. Ул инде әнкәйләр безнең март аенда китәләр, октябрьдә кайталар иде. Менә ул вакытларда барыбер бит әле сентябрь 8нче класска экзамен хәзерләргә кирәк. Ул турларда вообще уйламыйдыр инде. Хуҗалык тулысынча сездә. Хуҗалыкны әйе, шулай итеп мин ул вакытларда бакчада умарталар да бар иде безнең анда 5 штук. Аларга буем җитмәйдер. Урындык куеп менә шулай итеп су шырамнарны алып, тулганнарын алып, су шырамнары куеп, анасын аерып алып, аларны кисеп мәш киләдер менә шулай итеп. Шулай итеп мин бик авыр иде ул вакытлар. Шуңа мин теге ничектер үзәккә үтте. Аннан кемдер әйткән инде, кызыгыз бит инде болай калдырып китәрмисез. Авыр бит дигәч инде укытучы апалар әйтте микән инде. Әнкәйләр бөтен малларны урманга алып киттеләр инде. Урманга алып китсәләр дә, мин инде анда 6 километр төшәдер әнкәйләр янына кунарга, 6 километр кайтадыр урманнан авылга укырга барырга. Менә шулай итеп минем үзәккә үтте бик каты. Балачакның авыр вакытлары. Әйе, шуның өчен миңа ул якка кайтасым, теге балачакка кайтасым килми. Шул үзәккә үткәне менә әйтәләр, язмыштан күрмеш шул инде ул. Әнкәй безнең кайчагында урманның кырыена тикле илтеп куя иде инде. Мин таякка таянып кайтып китә идем. Менә шул.
Әңгәмә безне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Габдулла Кариев исемендәге театрның әйдә баручы актрисаларының берсе, Татарстанның халык артисты Халидә Сәнгатуллина. Халидә ханым, без сезнең менә авыр да, шундый катлаулы да, ләкин шулай да самими балачагызны искә алдык. Башкортстан, Илеш, Казаннан шул хәтле ерак урнашкан бит инде. Һәм сез үзегез әйтәсез, тизрәк алдан чыгып китәсе киләдер. Акча эшләргә әзрәк кына тормышны җайлыйсы киләдер. Шул сәбәпле сез инде 8 класстан Нефтекамага киттегезме? Юк, 8 класстан соң мин Иваново шәһәрендә 5 ел ткачкы булып эшләдем. Мин вообще передовичка идем. Мин вообще вот анда Голубева бар бит инде шундый передовой ниләр алдыңгылар, шундый. Алар кебек мин иртәнге сәгать 4-тә торып 5-тә бара идем. Станокларны җибәрә идем. Баштагы вакытларда миңа станок бирделәр. Ул станокны менә булай итеп асырга кирәк. Ул шундый биек, мин бәләкәйм бит инде. Шул станокның ручкасы белән кире кайта идем мин. Мин шундый авыр иде. Аннан соң тотындылар да мине карап торып күчерделәр, икенче автоматка күчерделәр. Анда рәхәтләнеп эшләдем инде мин. Менә әйтәләр бит, 22шәр станок аладыр, кичкә тагы да аладыр, менә шулай күп итеп алып, минем планым үтәргә тиеше 110. Әгәр дә инде миңа тегез җипләр күп өзелсә инде, анда миңа кичкенә генә шундый урындык ясап куйдылар, шунда басып мин эшлим. Шундый яратадыр мин ул эшемне. Шундый яратайм. Төшләремә кирип битте соңыннан нидеп. Ни өчен кайтып киттем? Анда безнең 9нчы этажда 24 кыз татар кызы иде. 5 елдан соң менә карыйм, әкертенә бакалылар да кайтып китте, бакалылар да күбие. Бакалы районнан килгән кызлар, миякәләр күбие, алар да кайтып китте. Отпускадан килдем, име теге кайберсе уже кияүгә чыгарга җыена, анда кемгәдер. Бер үзем калдым. Утырып җыладым да Замира кайттым да киттем. Нефтекамага. Нефтекамскига түгел, Уфага киттем. Уфада мин токар булып эшли башладым. Токар булып эшли башладым. Ул инде ул чертежлар җаным. Мин әйтәм, чүпрәк арасыннан чыккан кеше бу Тимер-тимер. Ничек итеп аңлармын микән? Саташып бетәдер. Мин әйтәм, ул бит икенче ниндидер бер детальны эшләр өчен дә анда күпме чертеж име? Анда гүзәл исемле кызкай мине өйрәтте, укыттылар инде менә. Анда да мин бик яраттым инде. Мин инде төрле теге детальләр эшлим. Тюменга җибәрделәр мине, эшләп кайттым анда. Менә ни өчен мин киттем аннан? Әлеге баягы мәхәббәт әйтәләр бит, мәхәббәт шуты килеп чыкмады. Ничектер аңлашылмаулык килеп чыкты. Җавапсыз мәхәббәт булдымы? Миңа калса шулайрак булгандыр. Һәм шуның аркасында кайтып киттегез. Нефтекамскига киттем. Нефтекамскига киттем. Нефтекамскида анда искож бар бит. Искожда вязальщица булып менә шунда эшли башладым. Анда мин менә халык театрына ничек килеп эләктем. Мин инде Ивановода яшәгәндә биюгә йөридем инде, анда телеграфка укыдым инде, мин анда тик ятмыйдым, мин һаман нәрсәдер эшлидем шулай. Шудан соң инде миңа күреп калганнар да инде мине биегәнне, миңа парткомга чакырттылар да әйттеләр, давай без сиңа Тулайтракта бер зур общежитие, Тулайтракның бит бар этаж арасында зур бүлмәләр. Менә шул бүлмәне әзерләделәр. Мин анда танцевальный кружоклар алып бара инде. Менә шуны ишетеп каяндыр билеп, менә энергетик бар бит Нефтекамскида. Дворец. Менә шуннан мине билеп чакырып килделәр нигә? Театрга дип. Башта инде мин сүнгән йолдызларга кирип чыктым инде массовкага. Аннан соң менә иң зурысы Шәмси Камәрне бирделәр, Әблиевның. Юк, бармыйм дип качтым мин моннан. Бармыйм әйтәм, эштән соң кайтам. Авыр бит инде эшкә дә, анда да чабырга. Качтым общежитиега, яңа бүлмә бирделәр. Мин хәзер инде теге зур кружоклар алып барам. Шундый матур бүлмә бирделәр. Яңа шифонерлар бирделәр. Кухняда жүрим, и тавыш ишетелә. Теге режиссер килгән. Ул Марсабый килгән. Шуннан соң мин кирдем дә качтым. Шифонерга утырам. Исе теге шифонерның исе бит, мебель исе бит начар. Утырам, чыкмый гына бит, мине сорый да утыра, коя. Минем иптәш кызым әйтә, ул ди, обысына киткәндер ди. Шулай иттереп мин утырам, чыкмый, 1 сәгать үткәч. Бу миңа әйтә. Халидә, чык инде ул шифонерыңнан ди малай. Шулай иттереп, бу мине тагы менә шушы сәхнәгә алып менеп китте. Шәмси Камәрне уйнадым.
бик уңышлы чыкты ул, менә шуннан китте инде сәхнә юлы. Сәнгать белән, ләкин бит әле шул ук вакытта яшьлек, матурлык, мәхәббәт чоры да бит әле. Беренче мәхәббәтегезне кайчан очраттыгыз? Беренче мәхәббәт. Беләсез, Зәмирә, без бит илешнекеләр. Мине бик бер ике тапкыр урладылар. Әйе, бездә андый гадәт бар шулай. Урладылар. Мин үземнең беренче мәхәббәт дип тә әйтә алмыйм инде мин аны. Маугу? Күрше егете бар иде. Мин чыктым клубка. Клубка чыктым да, кайтып киләм, бер заман фуфайка белән тырлап кемдер чаба арттан инде. Мин уйламыйм, мине шарт минем арттан. Шуннан соң хәзер инде бу кунак кызы сине озатырга буламы ди инде. Мен әйтәм, инде кунак кызы булыйм мин сиңа, мен әйтәм, мин үзебезнең авылныкы. Шушы авылдан димен инде. Юк ди, бездә ди мондый кызлар юк ди инде. Шуннан кайтабыз, капка төбенә килеп җиттек бит инде. Син ди бу йортта яшисеңме дим, әйтәм, әйе. Ә бит минем абыйлар да бик усаллар, сугыш чукмарлары. Ә бу егет тә үзе дә шундыйрак булып чыккан икән. Мин тоже белмим, 8нче класста киткәч инде, ул җегетләр инде безгә авылларга килеп укып йөриләр инде, ниләр авыллар. Шулай сөйләшеп киттек инде. Менә ул урлап карады, ул минем теге ни булгач инде, усаллыгым булгач инде, мин үзем дә бик теге төшеп калганнардан түгел идем. Әниләр кайтарырга кушты. Алар мине люлкеле матайга төшеп утыртып алып төшеп киттеләр. Мин әле белмәдем нәрсә икәнен. Яулыклар бәйле, анда җил дип. Яулыкта бәйләдем, каскада кидем әле. Шулай итеп капкаларын ачып керттеләр дә, анда әзер булганнардыр инде. Шуннан мин ризалашмагач, мине кайтарып куярга куштылар. Шуннан соң инде әлеге иремне очраттым мин Казанда. Мин аны ни өчен миңа ул якын булды, бәлки беренче мәхәббәт тә түгел инде ул, име. Башта бер-беребезгә хөрмәттер. Мин инде гастрольләрдә йөрим бит инде, укырга да барырга кирәк, рефератлар язырга да кирәк. Ул миңа һәр вакыт ярдәм итәдер. Ул библиотекада утырадыр, миңа рефератлар язып. Әле без әле өйләнешмәгән идек. Авылга кайтып китәдер, ул иске Салманныкы, Әлки районыннан. Аның әнисе, минем әни кайнанам була инде, мине ул миңа каймаклар җибәрә иде. Авыл каймаклары. Менә уйлап карагыз әле, мин аларга бер караганда әле бер кем дә түгел. Ул менә шул әкертенеп аның миңа карата ярдәмлеге, ярдәмчеллеге, менә шул мине аңа гашык булырга этәргеч булган. Әле беләсезме, ул беренче тапкыр ул безнең авылга кайтты. Әле карарга кайталар бит инде. Минем иптәш кыз белән кайтырга тиеш, ул иптәш кыз кайтмады, ул үзе генә кайтты. Ә бездә бит бал-балы бар. Мин инде алдан кайтып киткән идем, әнкәйгә әйтәм инде, әнкәймә әйтәм, әткәй бит инде эшәм әйтәм, әйдә инде ул балларын яшереп куйык. Эштен ди инде. Әйтәм, нигә алай дип әйтә икән инде бу? Оказывается, әнкәй теге балны алган икән, теге 40 литрлы нидән бушкадан су салып куйган икән. Әткәйгә ошамый бит инде бу. Ошамаганда үзе безнең бәрәңге бакчасының артында тагын умарталар бар. Менә шунда бит җаным ясап куйган теге бал-балы. Ринат кайткач, ул алып менеп китте анда. Без бит уйламыйбыз анда бал бар икән диме? Малай кайтып киләләр булар бер заман. Әлпән-тилпән минем Ринат эчми иде, эчми дә тартмый да иде. Бер заман Ринатта веселли шундай авызларын җырып, рәхәтләнеп җырлый, кайтып киләләр булар, беләсеңме? Шаккаттым. Ну, ул бал-балы эчкәнгә генә теге ничектер эчкечелеккә китмәде. Аллага шөкер. Әлбәттә инде. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Ничә ел инде сез хәзер бергә гаилә корып яшәгәнгә? Безнең гаилә корып 26. Субханаллах. Әйе, кызыбыз, чулпаныбыз бар. Алар үз семьялары белән, үз гаиләсе белән тора. Кызыбыз бар, внучкам бар минем. Заринушкамны яратам. Аллах зәйфит. Зарин. Менә сез әйтеп алдыгыз, тормышыгызда күңелсез вакыйгаларның берсе, сез бер бәбиегезне югалткансыз, шулаймы? Зарина, мин берне генә югалтмадым. Менә беләсезме, әгәр дә минем янымда
Бигрәк нечкә күңеллесез. Шул хәтле кирәгегезгә якын аласыз. Юк, Бәлкем үземнең авырткан янымда, җирегездә. әгәр дә миңа теге әйтеп торучы булса, име? Әгәр дә мин балага узганмын икән, сәхнәдән китеп тор. Әзрәк кенә сикермә. Ул миңа сыйырны уйна, ул Жозефиналар нәрсәгә кирәк булган? Мин аннан егылып төштем канаттан. Канаттан егылып төштем дә, аннан соң инде менә шуннан китте инде. Китте дә китте. Зур идеме сезнең? 3 ай. 3 айлык. Әйе. Менә шуның өчен Китте дә китте дисез, нәрсә китте? тормый башладым. Менә 3 айга тикле мин торам да, аннан соң югалтам. Шуның өчен әле мин 45-тә дә алып кайтырга чыгынган идем. Мин теге ничектер хәзер мин үзебезнең кызларга да, актриса кызларыбызга да әйтәм, берәү белән генә калмайсыз. Алып кайтыгыз дип менә шундый ни белән һаман аларның тинкәләренә тиеп торам инде. Үзләрен сакларга да инде өндисез димәк. Без сезнең белән шушы тапшыруны башлаганда сез әйттегез, аяныч вакытлар күбрәк булды дип әйтәсез. Нишлә балай? Чөнки менә мин күргәннәр өчен да бит әле менә карап торганда бар да майлы, бар да җайлы кебек. Шушы югалтуларны әйтәсез. Югалтулар күп булды. Аннан соң туганнар арасында аңлашылмаучанлык килеп чыга. Мин әнкәй минем соңгы көннәрендә апамда торды. Рәхмәт аңа рәхмәт. Но соңгы айларында мин гастрольгә килгәч кертмәде. Аннан безнең әнкәй китеп барды. Менә ул минем өчен авыр. Ни өчен дип сорасам, бәлкем минем як тарафтан ул теге тәрбиясезлек булыр сорасам. Тәрбиясезлектән түгел, Зәбирә. Ул просто мине бәлкем миңа андый типа актрисалар типа менә шундый кирәкми, миңа андый туганнар кирәкми диде. Менә мин аны аңлап бетерә алмыйм. Актриса булу үзен яратмадымы? Мин белмим. Аңа кадәр аралаша идегезме? Аралаша идек. Өзелгән өмет кебек менә ниндидер, бәлкем күпмедер вакыт үткәч мин аны менә 3 ел һаман мин аны кичерә алмыйм. Аралашмыйсыз. Аралашмыйм. Әлбәттә, ул бит үкенеч әнкәй белән хушлаша алмау. Киселгән өмет белән өзелгән менә шундый ниләр авыр тәэсир калдырды миңа. Сәбәбен аңлаттымы соң сезгә? Сәбәбен аңлатты. Мин өйдә юк инде. Өйдә иде. Мин иптәш кызым белән барган идем. Аның малае да өйдә иде. Мин үзем генә бармадым. Иптәш кызым белән бардым. Иптәш кызым белән без чыгып китәргә мәҗбүр булдык. Подъезддан. Әйтәм бит, туганлык арасында безнең менә 8 бала, 8 без ни өчендер 8 төрле. Бүтәне бездә теге ничектер шундый бик җылы бүтәннәр, туганнар бар бит инде. Мин күрәм, мин гайчагында сокланам, гайчагында менә шул тиктем бер-берсе өчен üzülеп торган гаиләләр бар. Менә безнең 8 бала арасында без 3-4 генә ничектер җылы якын мөнәсәбәттә балалар аралашалар. Алар киләләр, без кайтабыз. Мин хәзер теге үзем кая куярга да белмәгән чакларым булды. Үзгәләнгән чакларым булды. Миңа бер абыстай әйтте: "Сеңлем, менә синең үзеңнең бер гаиләң, ул бер ничек дип әйтте, шушы гаиләңне син тирә-ягын ныгыт. Син шәшелмә" диде. Әгәр дә син тегесе өчендә монсы, син менә шундый аңлатты инде ул миңа. Шуннан соң инде мен әйтәм, һәркемнең үз гаиләсе, аларны әткәй-әнкәй тудырган, һәрберсе аякка басырга тиеш. Миннән дә өлкәнрәкләр бит инде. Үзләренең гаиләләрен үзләре алып барырга тиешләр, шулай түгелме? Әлбәттә, инде балык булган яшькә җиткәннәр икән. Һәркем үз өчен үзе җаваплы. Шулай. Ләкин сездән күбрәк, бәлкем сез теге инде кеше арасына чыккач, инде актриса булгач, бәлкем сездән шуңа өмет иткәннәрдер күбрәк. Андай бер бар бит инде. Бәлкем шулайдыр да инде. Ну, һәр кешенең үз язмышы бит. Үзеңнең язмышыңны үзең сайлыйсың, үзең төзисең дигәндәй алып барасың. Сез язмышыгыздан канәгатьме?
хәзергесенә канәгать. Һәм гомумән алганда. Гомумән алганда, мин бит бу дөньяга килгәнмен, шулай бит. Әти-әниемә рәхмәт. Алар мине шушы авырлык елларында да үстергәннәр име. Бер нәрсәгә дә карамыйнча. Миңа әйткәйдер, сине мин имезмәдем. Сине яркәйдә бер марҗа апасы имезгән, мине караган. Чөнки әнкәйтегә авырган дидем бит, инде операция ясаткан. Алар миңа аякка басырга менә хәт андый апа булган, миңа тапканнар бит, кешесен тапканнар, ашатканнар, ишеткәннәр. Рәхмәтлемен. Шуның өчен миңа калса бәхетлемендер хәзер мин. Барыбер ниндидер авырлыкларына йырып барып, хәзерге көнгә тикле менә шулай яшим икән, шундый иҗат итәм икән. Мин хәзер шул ук Шәмсі Камәрләрне беренче уйнасам, хәзер инде мин шундый роль бирделәр миңа. Сәхип Җамал Волжская. Мин аны яшь чагын уйнаган идем. Мин көтмәдем, мин шундый роль уйнармын дип. Мин хәзер Сәхип Җамал Волжскаяның уйныйм карт чагын. Мин аны уйныйм соңгы көннәрен уйныйм. Ул инде 82 ел, 82 яшендә үлгән име. Ул бик начар җирдә үлгән. Ул инде интернатта дибез инде, авыр бик теге акылга зәгыйфрәк. Аны инде теге буйный булган бит инде, Дербышкада яткан инде. Оннан соң менә хәзерге көнен уйныйм мин, соңгы көннәрен уйныйм. Әлбәттә, миңа бик җиңел түгел аны уйнарга. Минем әзрәк кенә багажым бар аны уйнарлык. Мин рәхмәтлемен Айгөл Әхмәтгалиевага менә шундый әсәр язган. Кайчагында менә Ринат Хасанович белән без репетировать итәбез дә. Халидә, мин ди аңламыйм, син үзеңне уйныйсың бит. Үзеңне уйныйсың бит син ди. Бәлкем, ул бит инде ул минем кайчандыр булган. Ул каткан эпиләрне ашау минем кайчандыр булган. Мин аны алып кына киләм менә монда. Ул минем багажымда бар. Шуның өчен ул салкынла аякларым минем һаман салкында булды. Теге алар бит инде ашлыктан, теге салкында аш йөреп бит инде татар актрисасы менә шулай йөргән бит инде. Мин аны күргән. Шуңа күрә бу образны тудыру сезгә ләнде кыйынлык тудырмый. Авырлыгы аның үз йөрәгегез аша уздырудагы. Менә монда китереп кайчагында эләктерә. Авыр була. Сезнең коллектив гомумән яшь коллектив, яшь тамашачылар театрда булгачтан. Коллективта да гомумән яшьләр күп, шулай бит? Яшьләрдән көнләшәм мин Зәмирә. Нинди мәгънәдә? Юк, начар мәгънәдә түгел. Алар менә шундый җырлыйлар, бийләр, бөтен җиргә дә, кинога да төшәләр, рекламада язсалар, менә бөтен җиргә катнашалар. Менә мин алардан көнләшәм. Ул начар көнләшү түгел. Менә мин аларны шул тиклем яратам. Менә сокланам мин аларга. Алар Галия банымда уйныйлар, Сәрбиназында уйныйлар, Сәвәрендә уйныйлар. Шунда кирип тә китәләр, бүтән телевидениягә барып, кинога да төшеп. Менә хәзерге яшьләр нинди. Мөмкинлек бирә, замана мөмкинлек. Замана да бирә. Аннан соң безнең ни өчен менә мин бик күренмәдем индеме? Чөнки мин һаман күченеп йөрдем. Мин подвалдан театрга Островскийдан тагын Гладиловадан тагын әкият театрына менә шулай күченеп. Хәзер инде шуңа да мин әйтәм, яшьләр барсын. Каядыр барырга җыенсалар, телевидение яшьләр барсын. Потому что мин хәзер үземне ниндидер артка чигенәм. Яшьләр барсын. Яшьләр күп бит хәзер. Матурлар алар шундый. Sizin биректә директорыгыз шулай яңа карашлы, гүзәл, шулай бит инде яңа директор. Гүзәлне дә яратабыз без. Гүзәлне яратабыз. Шуннан да яңа сулыш өдде бу театрга, яңа караш. Ул беләсең, менә без театрны теге без башыннан башладык бит инде. Ладно, без башладык ди анда. Ну аны күтәреп алучы, аның шушы театрда әсәрләр, зур әсәрләр, корольлерларны мин корольлерда да уйнадым теге зур. Аңа бит режиссер кирәк. Әлбәттә. Менә шул режиссерыбыз килеп, менә шушы театрдагы сандыгындагы спектакльләр
Ул бит Әлбәттә, режиссер. ул Кариф театрының табышы инде ул. Ринат әфәнде, сездә Ринат юк. Хәсәновичның әйтәм бит, аны сандыгында, безне сандыкта дип сөйлим инде. Күпме без әсәрләр куйдык. Аны бит әле менә шушы көнгә тикле килеп җиткергә кирәк. Кайчандыр ачуын ачкач. Ул бит яшьләр театры бик күп тапкырлар. 18-19 елларда ачып караганнар, ача алмаганнар. 49 елны менә бер төркем артистлар кайтканны гетисны бетербиме? Алар бер ел эшләгәннәр дә, алар да яшьләр театрын алып китә алмаган, яшәтә алмаганнар. Алар да академия театрына алганнар. Bütün артистлар. Менә ул ничектер эшли башлаган, тукталган, эшли башлаган, туктаган. Ә хәзер Аллага шөкер бит менә, Аллага шөкер. Сездән башлана бит, тукталмаган бит. Сез килгәннән соң тукталмаган. Тукталмаган, әйтәм бит, мин инде нинди генә кыен вакытлары булмасын. Шулай бит, матди, финанс булсын манда, шулай артистлар белән дә кытлык булган җырларым белән мин аны. Хәзер счетны гына инде бер башта инде куянны кирип уйныйм, аннан шүрәлене кирип уйныйм. Менә шулай бер роль, бер спектакльдә әкияттә бер-ике тапкыр кирип чыга, төрле рольләрдә. Образларга кирип чыга димие. Бик нейди. Сезнеңчә, тормышта тугрылык сезнең өчен нинди урында тора? Театрга карата. Гомумән. Тугрылык булса, яшәү яме моторрак буладыр. Тугрылыклы булырга кирәктер. Бүтән нәрсәгә дә. Бүтән нәрсәгә дә. Бер нәрсәгә генә түгел. Әгәр дә син теге сүлпән генә, монда булай тегендә булай бирсәң, ул тугрылыкка керми. Хәтта туганнар арасында да тугрылык мөһим бит. Әйе. Тугрылыклык менә әйтәләр бит әле. Вакыт кирәк. Вакыт кирәк. Вакыт булса, бәлки мин апамны да кичерермен. Барыбер күңелдә бит менә бу тата кала. Коръән буенча кичерергә кушалар бит. Туган белән туган арасында иң зур гынах ул туганны хөрмәт итмәү, туганлыкны сакламау зур гынахларын берсе дип әйтәләр. Мин аны аңлыйм Замира. Аңлыйм. Әле кешитми. Җибәрми тора әле ул минем. Җибәрер әле Алла бирсә. Җибәрер әле. Әйе. Бәлки вакыты җитмәгәндер. Чөнки мин аңа бик рәхмәтлемен. Ни өчен? Ул минем әнкәйне шушы көнгә тикле караган бит ул. 2 елмы, 3 елмы караган бит. Менә шул нәрсәдер тотып тора әле бака мине. Әлбәттә шулайдыр. Эфирда язмыш тапшыруы бүген безнең кунагыбыз Габдулла Кариев исемендәге театр актрисасы Халидә ханым Сөнгатуллина. Халидә ханым, Илешкә еш кайтасызмы? Илешкә бик еш кайтам дип әйтә алмыйм, Замира. Мин менә шушы спектакльләр белән узып китәбез бит инде якын тирәдән генә. Мин Илешкә кергәнем булмады. Нишләп? Әйтәм бит, теге авылдагы теге шушы гаиләдәге абыйларның эшкәнлеге дә мине бик какой-то гайрәтне шигән. Йөрәгем үзгәләнә иде. Шуннан соң мине чакырып шалтыраттылар кайтырга дип инде. Шуннан соң мин кайтыргамы, юкмы дигән уй төште инде. Шуннан соң әткәй төшемә керде. Әткәй төшемә керде. Миңа ул кибеттән кызыл шундый зур сапожкалар алып бирде. Аннан соң мин бит инде үзем уйлыйм, мин бит төш күрәм, үземдә аңлыйм инде, әткәй дә юк, аңлыйм. Шуннан соң моны кидем мин. Кидем дә чыгып китте. Артыннан борылып карасам, авылның юлы иде менә шулай. Димәк, миңа кайтырга кирәк. Шулай итеп мин гастрольләр оештырдым. Гастрольләр оештырып, аннан соң башта инде Күзебезнең язы дигән спектакль белән Нурия абый белән икебез генә уйнап кайттык. Аннан соң тагын чакырдылар. Кичер мине әнкәй спектакль белән анда бик әйбәт кенә эшләдек без. Менә шул үзеңнең якташларыңны күреп, үзеңнең ниндидер имтихан тоту кебек тә бит әле ул, шулай бит. Менә шулай итеп кайта башладым мин 5 ел менә кайтып йөри башлаганым спектакльләр. Аңа кадәр озак кайтмадыгызмы? Мин кайтып китәм, менә именно менә спектакльләр белән оештырып, булай кайтып китәм. Елына бер булса да кайтырга тырышам. Әлбәттә, туган як бит, җирсу дигән әйбер бар. Әйе, кабергә, ягъни каберләрен унда барып кайтып
йөрим инде менә шулай. Апам минем тора, Яркәдә Зәйтүнә апам тора. Ул инде шундый ачык, безнең артистлар килсә дә мунчасын да яга ул, бәлешен дә пешерә ул, менә шундый ачык йөзән. Менә Алла бирсә инде безнең артистлар да үзебезнең технический составта Хәлид апа кайчан барабыз сезнең якка, Илеш районына, без анда теге Орленок бар бит инде. Урманда инде анда шашлыклар ясап, анда шишмә бар бит инде, менә шунда рәхәтләнеп. Мин Орленок лагерында 5 ел вожатый булып эшләгән кеше. Андагы бөтен тышмакны. Әтәй, әшмән бит инде анда бөтенсе. Алар барса базы буялар бөтенсе дә күз алдында, әлбәттә. Сезнең бу ел юбилей елы бит әле, шулай бит? Юбилей елы. Менә кем әйтә сезгә шундый? Әйтмим инде. Хатын-кызның яшын сорамыйлар бит, шуңа күрә әйтмим. Менә шушы юбилей елы гомер узган сайын актрисаларда мин ишеткәнем бар, аларның биографияларыннан, әңгәмәләреннән, интервьюларыннан. Менә хәзер рольләр әзрәк, безгә яшьләр килә, без китәбез, теге көнләшәм дип әйтеп тә, тамашачыларга аңлашылмаучылык калмасын өчен. Сез менә бүгенгәннән канәгать дип әйтәсез, әйме? Димәк, сез сәхнә тормышыннан да канәгать. Яисә рольләр әзәйдеме? Мин 1-2 ел яңа рольсез булды минем. Менә онда инде бик авыррак булды. Рольләр уйныйм, спектакльдә уйныйм, булган рольләрне уйныйм. Яңа образлар. Яңа образлар бирмиләр. Ниндидер менә ничектер әйтим инде, үзеңне кирәксезгә саный башлыйсың бит. Актриса өчен бигрәк тә. Мин инде Ринат Хәсәновичка керәм, Ринат Хәсәнович әйтәм, миңа бирегез инде. Ярар диде. Юк. Менә 3 ел, дөресен әйтәм, 3 ел мин яңа рольсез утырдым. Аннан соң инде менә әкертенләп хәзер яңа режиссерлар килде бит инде. Екатерина Корабельник килде Мәскәүдән. Ул умникны куйды. Аннан соң инде безнең Башкортстаннан узын балачаклы Мустай Каринна Исур куеп китте. Ой, рәхмәт җавыр. Рольләрем байый башлады менә шулай. Миңа менә шул эшләргә кирәк. Әгәр дә мин туктап калсам, мин үземне әйтәләр бит, сәхнәдә генә яшисең дип индеме? Мин авыруга сабыша башлыйм. Мин беркемгә дә кирәк түгел кебек менә шулай. Бер караганда минем внучкам да хәзер бар бит индеме? Аның янында чап. Әгәр дә минем ролем булмаса, миңа авыррак. Әлбәттә шулайдыр, чөнки мин бу сүзне беренче генә тапкыр ишетмим, һәм сезгә беренче актриса гына түгел, артист түгел мен әйтүче. Инде гомерен ул бит инде менә 30 ел сәхнәдә бит инде, 30 ел. 32 ел менә, 32 ел сәхнәдә уздырган кеше, ул әлбәттә гомернең яртысыннан күбрәге сәхнәдә дип узган бит инде. Ул башкача яши алмый әлбәттә, ул сәхнә ул шир бит ул. Мин бит бер караганда актриса буласым да килмә, мин җырчы буласым киләдер бит. Мин кайчандыр кичкенә чагында скакалканың башын тотып җырлап йөридер. Мин аның җырларының сүзләрен дә белмидер. Мин главный моңны тотып аладыр да шул көйгә төрле сүзләр белән җырлап йөридер. Менә бәлкем җырчыда булып киткән булыр идем. Ноты һаман да белмим инде. Ә җырларга мин бик яратам. Мин шуңа да Ринат Хәсәнович бер спектакль бирсә, миңа теге 1 еллык булса да миңа ниндидер җырлап алырга кирәк. Куя уланда, менә шундый кичкенә генә булса да. Менә бу нигәдә инде яңа спектакльгә дә Ринат Хәсәнович әйтәм, әйдәгез әйтәм, менә шул турында, менә шушы теге сәхнә бар бит, шәмдәләрдә генә. Менә шул әйдәгез әйтәм, без шунда гына кертик, менә шул әйтеп җырыйм әле һаман. Ниндидер әзрәк моң кирәк. Менә шул кирәк дип. Миңа олай каршы килгәне юк, кертә шун. Бер куплет булса да, шунда җыр. Сезнең иптәшегез сәнгать өлкәсеннән түгелдер бит? Юк, минем Ринатым, ул минем терәгем. Ул строитель буенча, төзелеш. Ул сезнең һөнәрегезне аңлады булып чыга бит. Күп гаиләләр бит, артист гаиләләре таркала, һөнәрне аңламау. Хатынның гастрольгә китә, төнне кайта. Хатын, менә мин үземнән чыгып әйтәм, ир кайтуга хатын өйдә булырга тиеш. Менә безнең гаиләдә ничектер менә шулай күнегелгән. Ул ир-атка рәхәт, әгәр дә кичке 5тә кайтуга өйдә хатының булса. Артист хатыннар бит алар 11 сезонниксыз кайтмый. Юк, менә Зәмирә ул яктан мин бәхетлемен бит, әйтәм бит. Мин гастрольләр 13 ел утырдым мин бала белән. Но баланы мин 3 елдан соң гел минем иптәшем карады. Мин гастрольләргә бик күп чыгып
биттем, күп эшләп йөрдем мин гастрольләрдә. Алар мин кайтуга эшпишмакларга плакатлар ясап куя иде минем кызым, име. Җыладымы дип сорыйдым, юк дип әйтә иде, име. Менә кыз үсеп буйга җиткәч, профессия сайлый башлагач, чөнки минем кызым ул әле барыбер аны Ринат Хасанович кертеп чыгарадыр спектакльләрдә. Ул әле ялан аяклы кызда да уйнап җирде. Беләсеңме нәрсә дип әйтте? Әни, минем балаларым ишек төбендә әниләрен көтеп утырганнарын теләмим диде. Үзәгенә шул тиклем үткән. Әлбәттә, әлбәттә. Мин инде җыламыйдыр иде, миңа әйтә инде, все нормально дип әйтәдер, ирем. Үзегенә белгән инде бала. Әйе. Менә шуңа мин балаларымның ишек төбендә әниләрен көтеп утыруын теләмим диде. Әлбәттә. Гастрольгә чыгып китәм, берсендә икешәр атна йөрибез бит инде. Миңа кызым әйтә, әни, мине мәче баласы кебек калтырасында китәсең. Ул инде аның йөрәгенә барып җиткән булгандыр инде, авыр булгандыр. Анда бит инде утренниклар бар, шундый мин була алмыйм бит инде, әтисе була инде. Берсендә балаларга уйныйбыз садикта, име? Без бит инде кичкенә садикларга да уйнап җирдем инде мин. Үземнең баламны алырга кирәк, мин балаларга садикта уйныйм. Минем балам бит садикта алучы булмады ул вакытта, укытны воспитательница алып кайтып киткән. Менә монда эш дибез бит инде. Баланың күңеле буш кала бит. Әйе, әлбәттә. Хәтта мин үземне дә хәтерлим, безнең әни гомер буе клубта клуб мөдире булып эшләде. Менә бәләкәйдән үк кичке сәгать 8-9 әни чыгып китә. Студент вакытта без кайтабыз, атнага шул 2 көн бит. Шимбә, якшәмбе яшьләр кайталар авылга, клуб ачарга кирәк бит иде. Әйе, менә ничектер мин әле ул кирип кенә чыкканда да бар, иде әни булмагач күңелсез бит. Бала күңеле, икешәр атнага чыгып китәле син, әлбәттә бала күңеле. Әнки дә безнең менә клубта эшләгән, әнки безнең Саратский гармонда уйныйдыр, 90 яшькә тикле ул Саратский гармонда уйнады. Безнең әнки. Әйе. Менә шундый тоже клубта эшләгән кайчандыр, әйтәдер, гармон уйнап сугышка азаттым, каршы алдым дип әйтә торган иде. Әлбәттә. Ләкин ничек булмаса, сез үзегезне бәхетле артист дип әйтәсез, димәк инде моң җирлеге бар, рольләрегез бар, гаиләгез исән-сау. Менә шушы бәхетегез озын гомерле булсын. Хәлдә ханым, сөенеп, әле тагын унисе рольләрегез сезне көтеп торсын. Һәр сезон сайын әйе, образларыгыз. Шуннан да хәзер Кариф исемендәге театр ул үзенең шул хәтлек рәхәт, бәхетле чорын кичерә. Шул бәхетле чор озаграк булсын иде сезгә, инде менә шулай рәхәт итеп яшәүләр насыйп булсын. Мин инде тамашачыларыбызга бүгенге кичне безнең белән булган өчен рәхмәт сүзләрен әйтәм. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Әгәр дә инде бүгенге тапшырудан сез үзегезнең күңелегезгә рәхәтлек алгансыз икән, мәгълүмат алгансыз икән безнең әңгәмәбездән, без бик шат. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Исәнлектә очрашулар насыйп булсын сезгә дә. Рәхмәт. Исән сау булыйк.